Xeyirli сәгатьтә хөрмәтле тамашачыларыбыз. Һаумыгыз, инде безнең конкурсантыбыз Илнар Шәрәфетдинов. Каршы алайык. Хайырлы көн. Минем исемем Илнар Шәрәфетдинов. Илеш районы Дөмәй авылыннан һәммәгезгә дә сәлам юллыйм. Әлеге вакытта Захир Исмәгылов исемендәге Сәнгать академиясында белем алам. Яратып гитара уйныйм һәм шулай ук урам гимнастикасы белән шөгыльләнәм. Һәм инде минемчә бу әйберләр алар икесе дә бер-берсен туландыра, чөнки үз исеңдә эшләү, үзеңнең мөмкинлекләрне арттыру ул һәр вакытта да бар тик яхшы гына була. Әтием баянда уйнап җырлый, әнием мәдәният йортында эшли, концертлар, тамашалар оештыра. Шулай ук минем бер туган апам кичкенәдән үк сәхнәдә биеп үсте. Һәм инде әлбәттә гаиләдәге мөхитнең тәрбияви көче, йогынтысы аның бик зур. Бидәге бәйге кызыклы тәҗрибә өчен яхшы нигез булыр дип көтеп калам. Һәм әлбәттә барлык катнашучыларга уңышлар теләп калам. Dostlar, mening yanıma Ilnar Şərəfetdinov da kelib yetdi. Ilnar kayftar nисек? Яхшы, барысы да яхшы. Сәхнәне яндырырга кадәрһеңме? Әлбәттә. Ilnar, пиджагыңда бик матур гына үзең тиктең, мәллә һатып алдың? Рәхмәт яусын. Юк инде, әлбәттә моны осталар тикте. Ярый, һине уңыштар гына көтһен. Алга. Рәхмәт, алга. Туган ерем урман шавын һинең күңелемә керде яшь сактан курайыңдан һыдылып аккан моңа гомер буе китмәк калактан курайыңдан Йырдарыңа йырсы тургайдары үде кушты моңлы тавышын Бердән берен гасис ерем мәңге һинең менән бәйле ядым ашам Бердән берен гасис ерем мәңге һинең менән бәйле ядым ашам Бердән берен гасис ерем мәңге һинең менән бәйле ядым ашам Сәлам, Илнар. Кадерле достар, Илештәр шәп, иген үстерә беләләр, баянда уйный беләләр, шәп йырлайдар. Илнар, әйт әле, бына йырдан башка тагы нимәләр белән шөгыльләнәһең? Хайырлы көн һәммәгезгә дә. Яхшы сүзләрегез өчен әлбәттә рәхмәт. Җырдан башка мине инде бик кызыксындыра ул спорт. Нинди спорт? Спорт гомумән барысы да миңа бик ошый. Шашка. Ансы да бик яхшы. Ансы да акыл өчен бик яхшы. Миңа ошый урам гимнастикасы һәм шулай ук ошый спорт уенның барлык төрләре дә. Афарин дип әйтергә кала. Әбедиһә икенче турга күсәбез. Хәзер башкорт халык йыры яңгырайсак, нинди йыр әзерләнең? Кагым түрә. Без инде түдемһезләнеп, һине тыңларга әзербез, Илнар. Уңыштар. Рәхмәт яусын.
Mangayanda bular uraya birgen sakta baykem un kulağına da bular kuraya un kulağına da bular kuraya. Ит киткес башкар Илнар. Рәхмәт. Афарин. Сезгә рәхмәт. Илнар, нисек уйлайһың? Кахым түрә Илеш районында булды микән, булганы бар микән? Нисек уйлайһың? Бу хакта инде мин бер сүз дә әйтә алмыйм. Башкорт йырына әзерләнгәндә үҙең һайланыңмы был йырды, әллә кемдер тәкъдим иттеме? Гомумән алганда бу җырны мин кичкенәдән ишеткәнем бар иде һәм инде ул минем күңелемә керде һәм инде аны өйрәнәсе килде, җырлыйсы килде. Ә инде тарихына килгәндә, тарихын караныңмы, укыныңмы? Тарихы белән таныш, ул инде бәйле 1812 елларга булган хәлләр белән. Афарин. Инде хөрмәтле жюри агзаларына мөрәҗәгать итик. Әйдәгез үҙегеҙҙең фекерҙәрегеҙҙе беҙгә ишеттерегеҙ. Ринат Камалов, рәхим итегеҙ. Миңә һеҙҙең йырлауығыҙ, тауышығыҙ бик ныҡ оҡшаны, ныҡ ҡәҙерләнгәнһегеҙ. Был йырҙың йырлау традицияларын күберәген Азамат ағай әйтер инде. Мин ҡайбер хәрефтәргә генә иғтибар бүлер инем. Мәҫәлән, «ө» һәм «у» хәрефтәре, улар бер, нисек әйтәйем, сингармонизм тип атала инде. Мәҫәлән, ҡаһым түрә, ҡаһым «ө» һамағыраҡ ишетелеп китә инде. Шул бер генә әйбер инде. Ҡалғаны барыһы ла оҡшаны. Рәхмәт. Рәхмәт. Киләһе жюри ағзаһына өндәшәбеҙ. Азамат Тимеров, һеҙгә һүҙ. Илнардан һорау килә. Илнар һиңә һәр нисә йәш? 26. 26. Афарин. Йырҙы ҡайҙан өйрәндең? Кем өйрәтте? Гомумән инде алганда кичкенә вакытта мин хәтерлим, бар иде кассета. Шул кассетаны уйнатып, анда инде бик начар сыйфатта иде, ләкин шуннан аңлап, нигезе шуннан салынып китте. Һәм инде тора бара менә шулай белем ала тора, аның өстендә эшләү дәвам итте. Афарин. Матур итеп өйрәнгәнһең, йырлағанда иң беренсе фразаларда, теге ноталарда «Ҡаһым-тура» әҙерәк ауырыраҡ итеп. «Ҡаһым-тура» еңел йырланмай, әҙерәк яйыраҡ, тымта үргін ноталарда матур итеп объемный йырлар кәрәк, звучание булырга тиеш. Шул әйткем килә, дыханияга йырлар кәрәк. Дыханияга һин әҙерәк өстәнерәк позицияны алаһың. Бында стержень дигән нәмә бар. Үргә менгәндә аҫҡа төшөргә тейеш. Элек лисапеткәчә әйткәндә шайтып, һыҙғырта торғайныңмы бармаҡты ҡуйып? Әлбәттә, ул инде ғәләти хәл иде безнең өчен. Менә шул насусымаҡ аҫҡан итәһең, ә мында наоборот атака китә. Дүң-дүң тип воздух һуғырға тейеш аңҡауға. Үргә ноталар алғанда стержень булырға тейеш. Йырлағанда әҙерәк иғтибар итергә кәрәк. Тәбиғәт һәйбәт, тәбиғәт тауыш биргән һиңә. Менә йырлауыңа ҡарап, мин ишетеп утырам, һинең әсәйең иле атайың йырлайҙыр дип. Шулай. Кем йырлай? Минем әтием җырлый. Һиҙелеп тора ана шул. Халык йырҙарын йырлаймы? Гомумән барысын да җырлыйбыз. Афариндар. Рәхмәт, Илнар, һиңә киләсәктә уңыштар. Башҡа халыҡ йырҙарын беләңме тағыла? Азамат, Ильяс, таныш. Афарин. Рәхмәт. Рәхмәт ясын. Белгәндә, һин әле Өфө дәүләт сәнғәт институтында белем алаһың, шулаймы? Әйе. Нисәнсе курста? 4-нче. 4-нсе. Шулай иттереп, Лилия Биктимирова, һеҙҙең
Фикердәрегеде нисек башкарды? Yerine иткердеме? Миңә бик окшаны, тавышы буенча ла берниндәй замечаниялар юк, рус әйтеп әйткән вакытта. Бер генә кытыр шигыре бар. Өскә таба менә башлага, глоткаһын күтәрә аша әйтеп. А чем выше идешь, наоборот, аякка ныграк басыр кирәк. Башты аска төшереп, ошлай итеп йырлаһаң, нык һәйбәт була. Рәхмәт ялсын, яхшы сүзләрегезгә. Рәхмәт, шунда файдалы кәңәш бирде Лилия Биктимерова. Үрге ноталарды алганда менә бер электр алаң, үрге позицияны төшергә ярамай. Аппарат төшә уже. Ыскындырһаң, тавышың ушла йөри. Өстән генә алдың да бер электр, шунда эленеп тораң. Ыскындырга ярамай, баштан китергә ярамай. Главный купол. Аңлашылды. Зур рәхмәт. Шулай итеп, һезнең фикердәрегезне ишеттек. Мөгаен баһалар да әзерләгәнһегездер. Рәхим итеп, экранга сыгарыгыз. Көтәбез тулкынланабыз Ринат Камалов. Һезнең җавап? Әйе. Азамат Тимеров, әйе. Һәм Лилия Биктимерова, әйе. Котлайбыз. Жюри агзаларынан үз өй күргәс, инде кәйфтәр дә күтәрелеп китә, кадерле дуслар. Хәзер инде без Ретро йырына күсәбез. Зур игътибар белән экранга карайбыз. Yollar bik üte, bütün kışlar gide. Minutlarla kala dima. Kışlar menen birge, yıllar sımına. Elle güngel Илнар, шундай матур йырдардың берен һайланың, бит хәзер Илгиз белән сәхнә артында бейеп тә өлгербез дип уйлайм. өлгөрөрбез, Лилия. Кабатланмас моң һәм тавыш Нәзифә Кадырова репертуарынан Рим Хасанов иҗат иткән йыр «Исеңдәме». Исеңдәме иркәм таныш кайнак икәү, Йылы яктан кыштар кайтканында. Көндәр аяд ине, күңелдә яд ине, Яшьлеге бер сәскә атканында. Яшьлеге бер сәскә атканында. Гөлдәр үткән димдә инең менән бергә, Каршыланып күпне яҙҙарҙы. Ҡоштар яраны тыңлап, туғайҙарҙы буйлап, Сәскәләрҙән йыйҙыҡ наҙҙарҙы. Сәскәләрҙән йыйҙыҡ наҙҙарҙы. Яҙҙар бик тиҙ үтә, көҙөн ҡоштар китә. Минуттарҙы һанап димаға. Ҡоштар яраны тыңлап, туғайҙарҙы буйлап, Сәскәләрҙән йыйҙыҡ наҙҙарҙы. Сәскәләрҙән йыйҙыҡ наҙҙарҙы. Ҡоштар менән бергә йылдар ысып үтә. Әллә күңел шуға моңлана, әллә күңел шуға моңлана. Илнар, шул тиклем матур яңгыраны һинең йырың, менә кызлар, тамашачыларыбызның
бөтәһенең дә йөрәкләрен яулап алдың дип өметләнеп калам. Башта әйткәйнем бит инде Илештәр бар нимәне оста иттереп башкаралар дип. Гитарала оста иттереп уйнарга кем өйрәтте һиңа? Гитарда инде мин үзем кызыксына башладым 16 яшендә. Уен коралы бик ошый иде. Һәм инде минем туган көнемә әтием минем омтылышны күреп гитара бүләк итте. Шуннан алып үз аллы өйрәнә башладым. Шәп, башкорт йырында быелгы вакытта үзенчәлекле сыгыш яһау. Әлеге вакытта беркем дә үз-үзенә ошылай итеп уйнап йырлаганы булманы. Афарин дип калабыз. Афарин. Рәхмәт. Буда безнең жюри әгъзаларына охшаны микән Илнарның сыгышы? Әйдәгез башлайык. Ренат Камаловтан нинди атмосфера залда, шул тиклем романтика. Ошо атмосфераны һез тойдыгызмы? Музыкант буларак нисек һезгә Минем уемса, мына характерга килгәндә инде Рим Хасанов та үзе гитара тотып йырлай бит инде. Әлеге вакытта онага 75 яшь тулды, аның юбилей елы дип әйтәйек инде. Һәм дә игътибар онага әз булуына карамастан, мына яшь буын хәзер оның йырларын йырлай. Безнең конкурста шуга күрә бик шатлыклы хәл был. Күп нәмә куандырды инде, тавышыгыз да матур, мына гитара менән йырлаганыгыз. Был конкурста яңа ике асылыш булды инде. Мына мәсәлән, барыла охшаны ике генә әйбер өстәргә мөмкин инде. Мәсәлән, бер аккордтан икенче аккордка күскән сакта дөрес баста алыр кирәк инде. Мәсәлән, Г, М, С, М шул 3-нче яки 5-нче ступени булмаган, ул баш ступени булган инде. Чөнки бас ул олак кына сыңдап торала, уйлайһың, артаман нинди гармония булыр икән дип. Буны үзегез дә беләгез инде. Икенчеһе инде мына тавышка килгәндә кайбер урында беренче нотаны әдрәк кенә худа бирегез дә шуннан мелизмды җибәрегез инде. Нотага килеп өлгермәйді, сразу мелизм. Әлбәттә мелизм матур, ләкин әдрәк кенә тавыш худылгандан һуң шуннан мелизм өстәп бирегез. Машул ике әйберде генә өстәгәндә тагыла байрак булып китер һезнең иҗат юлыгыз. Рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт, киләһе жюри әгъзаһы Азамат Тимеров, һезгә нисек был йыр охшанымы, бидәүстәр булдымы? Уңышлы сыгыш булдымы? Илнар матур итеп башкарып үтте. Гитаралала уйнап үзеңә аккомпанер итеп йырлау кыен бит ул. Барыр уйнарга ла кирәк, урынына yetkереп, йырларга кирәк, ике якты апары кирәк. Шуга отышлырак булыр ине йырлаһа ул фонограммага, икенче берәү баяндамы или гитарала уйнап торганмы. Үзенә моны ул нисектер камаслаган һәм күлеп сыкты миңа. Шулай ишетелде. Ренат әйтте бит инде кайерда аккордтары басовыйлар икенче төрле шулай бит басылды бит. Шулай миңа да ишетелгән булды бер урында. Был йырга килгәндә инде Ремагай матур йыр язган, аны кем генә йырламаны инде. Назифа апайда аны Башкортстаныбызның йондызлары гына түгел, аны Татарстанда ла йырланалар инде. Нимә әйтеп үткәгелә, был йырга бер нәмәгә бидәүстәр үстәргә кирәкмәй, каһирләрдә артык бурылыштар эшләгән, ана шуныһы кулакта китә. Нисектер Та-дай-дай-дай-дарам, та-дай-дай-дай-дарам, та-дай-дай-дарам, та-дай-дай-дарам. Анда бер мәле өстәргә кирәкмәй, өстәһәң ул нисектер тәмһез булып сыга уже. Бүтән ергә кыстыра башлан. Хәзер яшьтәр ана шундый бидәүстәр күп өстәй башланнар. Ул күрәтмәй ул тегене иде, һинең бурылыштарың күпме, һин моңлы, ул моңдыла күрәтмәй ул. Ул йырды тәмһезләй дигән һүз. Минең әйтер һүзем шул. Бик күп тәмлекәстәр кәрәкмәй тимәк. Азамат агай, киләһе жюри әгъзаһына күсәбез, Лилия Биктимерова һеҙгә һүҙ оҡшанымы, йыр, ниндәй тәнҡит һүҙҙәре бәлки яңғырар? Үҙенсәлекле булды. Үҙенсәлекле, шундай ғөмүмән ҡыуанып ултырҙым. Рәхмәт Башҡорт йыры проектына. Профессиональ йәштәр үҫә, профессиональ тауышлы йәштәр үҫә. Тимәк, беҙҙең йыр, моң әле Алла бирһә йәшәйәсәк. Ул беләһегеҙме? Үҙебеҙгә генә беҙҙең халыҡҡа гына хас булған йырҙарыбыҙ һәм Илнар бик матур итеп башҡарҙы. Миңә бик оҡшаны. Икенсе төрлө яңғыраны был йыр. Йәштәрсә, заманса тип әйтһәк тә былай бит. Сөнки теге гитара менән булғас ишеткәнем юҡ ине. Ошо йырҙы, ул бит инде ретро йыр, элекке йыр. Иҫеңдә менә ул әйтеп гитара менән йырлаган йырсыларҙы ишеткәнем юҡ ине. Һәм дә йәштәр, ул беләһегеҙме, йәштәр хәҙер заманса йырлайбыҙ, дөбөр шатыр йырлайбыҙ, сөнки ул менә заманса ошолай гына беҙҙе тыңлайлар дип әйтеп уйлайҙар. Һис килешмәйем бының менән. Менә ретро йырҙарҙы алып, яңыртып, матур итеп йырлаһалар, бына шунда
инде үсеш тә була, популярлык та була, чөнки үлмәс йырдар бик күп бездә. Тап шулай тимәк яңы хулыш индергә кирәк. Әйе. Илнарга әллә нисәмә безнең йырдар, ошо йырдарды килтереп сыгарып, матур иттереп гитара менән, баян менән, курай менән матур иттереп эшләһә, ошо йырдарды бик һәйбәт булыр ине. Оңыштар. Зур рәхмәт. Илнарның әле киләсәге алда, аның бана тыңлап утырабыз, анда моң да бар, анда тырышлык та күренеп тора, сыгып йырлаганында ла ул бөтен нәмәне тикшереп, интекләп исәгә, сәхнәгә, конкурска йыйынып сыга, бана шуны күренеп тора. Талант күренеп тора, киләсәктә ул мин аны күрәм зур сәхнәләрдә. Ул үсеп килгән артист, йырсы. Зур рәхмәт. Бәлки берәй һәйбәт нык зур кимәлдәге булган студия табып алырга, әлеге көнгә табып алмаган булһа, интекләп эшләүде яратагыз, һезгә һәйбәт студия кирәк инде. Шуннан бүгенге көндә онлайн дигән әйберләр бик күп инде. Минем уемса, үзегезнең публикагызда тагыла Рәхмәт зур иттереп. Интернет майданына сыгырга вакыт етте, Илнар. Рәхмәт, жюри әгъзаларына баһа куярга вакыт етте. Әйдәгез, көтеп калабыз һезнең баһаларыгызны. Әйе, Азамат Тимеров, әйе, һәм Лилия Биктимерова. Әйе! Рәхим итеп безнең гала концертка. Һине ысын күңелдән котлайбыз, Илнар. Рәхмәт ясын мин инде үз ягымнан жюри әгъзаларына югары бәягез, тәнкыйтегез һәм киңәшләрегез өчен зур рәхмәт. Рәхмәт, инде һинең менән хушлашырга да вакыт етте. Рәхмәт. Ижади уңыштар һиңа. Исән сау булыгыз. Бөтә жюриларда Илнар һиңа әйтене куаныштарыңа бүлешеп үтәле. Мин бик шат һәм инде иң элек жюри әгъзаларына аларның бәяләре өчен, киңәшләре һәм тәнкыйтьләре өчен рәхмәтемне белдерәм. Безнең сәхнәләр башкорт йырында сыгыш яһау охшаным. Әлбәттә, бик шат чөнки һәр чыгыш ясау, һәр бәйгә ул кабатланмас тәҗрибә. Һәм менә ошо куанычлы ноталар әйдә безгә берәй күңелле көй уйнап җибәрәле, Илнар. Әйдәгез. Илгиз беләһеңме, Илнарның сыгышына карайым да, безнең башкорт йырының киләсәге бик ышаныслы кулдарда. Тап шулай башкорт йырында гына шәп кызлар, егетләр сыгыш яһай. Әгәр дә максатка ирешкән килә икән, бер нимәне генә эшләргә кирәк. Атларга алга. Ә безгә иһә хушлашырга вакыт җитте. Һау булыгыз, яраткан тамашачыларыбыз. Беренче бер башка килгән әйбер ул гитара. Әнә шул нәк утырыга эләккән роль кызыклы булыр иде, һәм инде ни рәвештә бу хәлнең бетүе. Камиллеккә килгәндә анысы мөһим түгел, иң мөһиме инде ул кешелекле булу, ул ихлас булу, ул сабыр булу.